Кара әле. Нәрсәсең бу? Түшім бик сызлıydı. Әллә салқында тиде инде. Урамга да чыкмаган идем шикелле. Башым бик авырта. Температурам да күтәрелде бугай. Борынымда суламый. Мен авырга ярамый. Балаларга булышасым бар. Тизрәк дауаланырга кирәк. Салкын дигәннән мәтрүшкә бик файдалы. Хәзер сөт кайнатам. Süt беткән икән. Өйдә кеше дә юк. Нишләргә инде хәзер? Кызыма шалтыратыйм әле. Алып кайтыр.